Район сәламәтлек саклау учреждениеләрен капиталь төзекләндерү эшләре дәвам итә. Агымдагы елда махсус программа буенча хатын-кызлар консультациясе, гинекология һәм бала тудыру бүлекләрен берләштергән корпусны тулысынча төзекләндерү эшләре каралган. Бүгенге көндә хатын-кызларны кабул итү бүлегендә ремонт эшләре бара. Әлеге бина сәламәтлек саклау системасында беренче звеноны модернизацияләү программасы буенча төзекләндерелә. Дневной стационар гинекологический, родильное отделение, отделение новорожденных. Будут проводиться проектно-изыскательные работы, сокращенно ПИР, для проведения капитального ремонта. Корпусны төзекләндерү эшләренә 5 миллион 100 мең сум күләмендә акча бүленгән. Биредә электр үткәргечләрен, су белән тәэмин итү һәм канализация системаларын алыштыру эшләре башкарыла. Яңа заманча медицина җиһазлары да булдырылачак. Ремонт эшләре барышында пациентларны кабул итү вакытлыча күрше бинада алып барыла. Шулай ук үзәк дәвахананың азык әзерләү блогы да төзекләндерелә. Питание пациентов – это одно из важных процессов лечения, диетическое питание. Поэтому, конечно, ремонт пищеблока нам необходим. Мы нуждаемся в этом, потому что питание, повторяю, это базисная терапия, основа. Азык әзерләү блогы Татнефть акционерлык җәмгыяте тарафыннан оештырылган бәйгедә социаль грант тоту хисабына яңартыла. Аның күләме 21 миллион сумнан артык. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.